Dostlar biz devam etemiz. Hem bizde bugün konakta Tatarstan'ın at kazangan artisti Liliya Mullagaliyeva hem Liliya Hanım şundarak mene bir sırav tudayma hitler turunda söyleştik biz. Mene elekigi hitler ayma. Şuluk mene jir kirsin ko'ngilga, şuluk uyuq başlar deb aytayma. Olar nişiktir başka şaraq edi. Mene bugungi kunda ul ijat biraz sönüp ketdimi. Liliya Mullagaliyeva qoyadir yo'g'olib turdimi ul. Elek nişiktir mene Liliya Mullagaliyeva sanap kına akşasın radyolarga tığa başladı. Elek bir tane nerse yok idi. Biz jırlarını kitireydik, playlist'ta turaydı. Hazır bir ikinci türlü. Все равно özünüz de bilesiz. Zamana özgere tıra. Şuna göre ul şoy birga tiyiştir de indi. Gel bir türlüğüne barga tiyişti ul işinde. Şuna jırlar şayet köp. Nalarını aytam bir şeylendirir için все равно sen kalın bularga tiyiş degендей. No anlarsın tege Менә мәсәлән гирләү клип алачакнар без инде хайран гына кайнар хитка куеп мәсәлән төрле радио телевидениеларга бирдем инде мин аны. Менә ул пока әйләнә теге үзенең как бы тамашачыларга якыная дип әйтим инде. Шуңа күрә ул уже булай да ул җырны безнең халык яратып алды инде сразу теге клипны төшерүгә үк төшергән моментында үк дигәндәй. Вот. Ул бәлкем менә мәсәлән ничек күпмедер еллар үткәч, менә бу бүгенге көн җырлар, алар ул вакытта хит булып күренер иде. Аны шунысы да бар. Чөнки бөтенләй бер вакыт белән сынала диләр ич. Кайбер бөтенләй истә калмый, кайбер прямо күңелдә кала. Барыбер ул иҗат бетте дигән сүз түгел. Шуңа Хәзергесе көндә безнең эстрадада күбрәк вакыт китәдер Инстаграмга. Юк, бүгенгесе көндә җырчылар, артистлар алар гаять күп. Шуңа күрә без уже урта буын дип әйтик инде дә, без уже ретрога кирип барабыз әкрен-генә. Шуңа күрә яшьләргә урынны тоже бирү кирәк, потому что менә шулай үзеннән үзе алмашынып барырга тиеш иҗат. Шулай. Менә хәтердә кала торган җырлар дисез бит инде. Менә үзегез дә менә бер мәгълүматта шулай укып чыккан идем. Сезнең җырлык әле китабын алып, андагы татар халык җырларын өйрәнеп, менә шайтырып сәнгатькә килгәнсез, якынайгансыз. Менә бүгенге көндә шушындый татар халык җырларын җырларлык безнең яшьләр, яшь җырчылар, гомумән башкаручылар сезнең күз алыгыча бармы? Конечно, бар. Бик күп алар. Мин хәтта кайбер теге шәхесләр белән, уллар белән килештә бит мин кай вакыт теге тавышка кирмәсәк тә мин үземнекен ишемнән уйлап куям инде. Чөнки менә без радио телевидениелардан, архивлардан карасак, әлегрәк бөтенләй башкача җырлаганнар бит инде. Например, мелизматика башкача булган име теге дип теге баскыч кебек име. Хәзер бит инде моңлы балалар барбыр, моңлы. Сузып. Миңа бер генә әйбер ошамый. Мин аны һәр вакыт теге телевизорлардан күргәндә дә шул ук мәсәлән халык җырларын аларны бүгенге көнгә яраклаштырып, белән име? И теге бигрәк тә теге шаяннарын, җиңелләрен түгел, вот шундый моңлы, бормалы, например, шул ай булып, менә например да ул или таманда башка каз канаты, или таманда башка төрле сарман, например да, менә алар ничектер шундый теге дип прямо менә аны инде нәрсәгә тиергә, җыр беткән что ли инде. Нәрсәгә вот это вот үзгәртергә дип, менә шундый күңелен. Итеп ясасалар, Юк инде. Юк. Ул матур, когда это народный, это же татар халык җыры, это когда вот сузып торып җырлыйсың. Консерватив кеше. Потому что ул бит сайларга җыр бик күп. Син шуннан да менә матур иттереп җырлый торган җырны, син аны ымса-ымсага әйләндер. Кайбер даже яшьләр шундый мине репертуарымны именно шул халык җырларын яңартып җырлыйсым килә диючеләр бар. Алар белән мин килешмим. Бу минем шәхсән фикерем үземнеке. Но мин әйтәм 100% ул җыр шундый булып калырга тиеш. Но бик күп җырлар. Үзеңә репертуар тупла. Әйе, үзеңә нинди вот хочешь син, рэп җырла, хочешь син башка төрле поп җырлада, барыбер үзең үзгәртә аласың син башка җырны. Авторский җырларны, но халык киләренә тияргә ярамый. Да. Тияргә ярамый дип әйтте Лилия Муллагалиева. Ишеттегезме? Язып куегыз. Болгар радиосында реклама. Хәзер реклама безнең. Мәгълүмат мәйданында Потом сөйләшәбез. Дуслар, ни хәл?
Монда шундый вакыт тиз үтәме? Тиз үтә, Вообще. Безнең вообще ничә минут монда? Хәзер где-то без 15 минут даже сөйләшәчәк. Безнең хәзер күбрәк юнәлеш булачак инде миллилек турында, Татар халкы турында, милләт турында. Сез дә кушыласыз, комментарийларыгызны языгыз. Әйе, дуслар. Әйдәгез менә. 100дән артык кеше керде. Хо, субханаллах. Через портал дистанционного обслуживания. С помощью личного кабинета вы можете не только подать заявку или обращение, но и проследить за ходом их рассмотрения и исполнения, подписать документы в электронном формате, а также записаться на очный прием в другие офисы обслуживания потребителей. По всем вопросам вас проконсультируют специалисты контакт-центра, которые работают круглосуточно. Кемнәрдер запрос ясый, кушыласлары килә. 78. Город Казань, улица Бондаренко, 3, Монда махсус аккаунтны алып баручыдыр имесез? Әйе. Акция 2020 yılın 9 октябрьнен 30 декабрьгә хәтле дәвам итә. Тулырак мәгълүмат Ватаның Татарстан газетасы сайтында. Менә шулай, дуслар. Элек студияларда кеп кичкенә генә терәлеп бер-береңә аркаңны терәп кенә утырышы. Хәзер 1,5 метр. Но. Шундый кеп кичкенә микрофонда, аппарат башка җирдә, үзең монда. Тәрәзә аша бүтән нәрсә үзгәрә. Җырларында бит элек саталар DVD дискларда хаслыш. Әйе. Ну, мин диск белән әле кайбер җырларны барабыз шулай залларда, мәкин концертлар залы, консерватория залында. Масур Шихаповның концерты булды бит әле күптән түгел. Әйе, анда вот аның җырлары мин дискта, потому что теге электән җырланганнары бар. Мин диск аппаратын мәйдәм, үземнекен кыстырып килдем инде мәйдәм, ярар булмаса ялгыш. Но Аллага шөкер, аларда бар икән әле саклана. Яхшы. Но мин диск аппаратыр бар иде. Аларны һәр бер оцифровый итеп, архив итеп туплап нитергә кирәктер инде. Әйе. Дисклар дивиннан күп кенә тавыш операторлары электрәгрәк дип мине алар. Әлдә мин диск дип сыйфаты яхшырак дип Әйе. Аннары соң мин диск белән без менә каядыр барабыз икән. Аппаратка тыгасың, үзең белән алып китәсең, скопировать итеп булмый. Хәзер бит инде бик күп, мәсәлән, синең мин софтыңны банкетта эшләдең. Әйе, ул уже кала. Ул бит инде һәр хәлдә артистның уже хәләл акчасына эшләнгән әйбере, шуңа күрә менә ул яклардан бик ни. Фото. Да. Монда мотор иттереп Ранис Гаппасов җырлый наушникта. Ә сезнең прямой менә бу иногда мин караштырам, утыралар җырлап, шушында үтәме ул? Әйе, менә анда безнең камера төшә. Да, и монда утырып җырлыйлар да? Әйе, монда утырып җырлыйлар. Сайттан ие. Телевизордан да булай дип тәләп. Телевизордан төшәләр сәхнәләш тапшыруында Айгөл. Да. Аны менә яңартырга дигән бар. Бик матур тапшыру ие тоже. Сездән нинди сораулар бар, дуслар? Вот мен әйткән идем, әгәр дә пятница буш булса, может, месседжын куясарбыз дип. Ничә кирәк? Син может быть видеоларны, контентны алдан әзерләп куярга. И мин аны просто куйып кына барам, бер-ике бер инде. Шулай илгәргә тырышам инде, Аллага шөкер. Менә балаларны мәктәптә калдырдым да, Данилны метрога утырттым да, аның икенче пар тоже 9:40 башланып китә дәресе. И килдем монда. Шулай итмичә булмый. Рөстәм кая дигәннәр. Да. Рөстәм иртәгә була икән. Рөстәм яңа язгачтан прямой эфир турында мин әйтеп, дөрес аңламамын үзем. Ну ладно. Димәгез. Тәбиәт
Димәгез. Болгар радиосында дуслар. Илһам Али йоклап калды. Соңгара да ул саат 11-ләргә хәтлек йоклый, потому что соң ята. Штаның әзерәк бузылды. Көн белән төне алмашында ахырсы. Дуслар, туганнар, дәвам итәбез. Инде менә шундый сорау бирәсе килә, Лилия ханым. Менә бит инде милли ватанпәрвәрлек турында шундый сорыйсым килә. Сез бит инде Instagram битендә дә үзегезнең менә шундый матур итеп татар милли киемнәрен киеп, калфаклар белән постлар куясыз бит инде. Сезнең мөнәсәбәтегез. Сәхнә костюмнары да шундырак, әйме күбесе. Әйе, ул электән үк килә инде, гомумән мин яратам, теге в комплексе дип әйтим инде. Тормышта йөргәндә дә мин, мәсәлән, берәр кием алам икән, аңа эзлим сумкасын, сапогин, туфлин дип әйтим инде дә, башына шундый теге менә в комплексе ничектер шулай күңелгә шулай якын. Ә сәхнә инде ул чыннан да ничектер аннары хатын-кызга чәч ясап торасы булмый, башка әйбер булса. Да, бигрәк тә элегрәк теге ашык-бышык тиз-тиз генә каядыр киләсең, көнендә берничә җирдә эшлисе булганда, ул вакытта инде кидең, киттең, теге шалт-шылт инде ул вакытларда да ярдәмгә килә иде инде баш киемнәре. Булай вот әйтәм, артистның аның кыяфәте шәшеннән алып аягына хәтлек уже от өйдә каралган булырга тиеш дип уйлыйм инде, тем более сәхнәдә киенгән. Менә бу костюмнарга килгәндә шул ук менә милли татар костюмнары дип әйтик, татар орнаментлары белән әйме, аларны ни өчен киелә алар? Бу бит инде хәзер күбрәк теге мода дип тә әйтик, әйме, модага да кирип китте. Хәзер милли орнаментлар белән нәрсә генә ясамыйлар, нәрсә инде кием генә текмиләр. Бу күбрәк модамы яисә менә мин татар дип горурланумы бу? Беләсезме, ул һәрбер кешенең үзеннән, потому что менә мин бит инде моңарчын индидер киенеп йөрдем дә, бүген генә киенә башлаган кеше түгел. Шуңа күрә минем уже элегелектән үк ул канга сиңгән, мин аны уже шулай күрәм үземне. Менә, теге кемдер әйтә, яшь чагында корсагың тишек күлмәкләрдә киеп йөрдең инде син диләр. Андый вакытларда булды, чөнки барыбер җырның әле репертуарыңа да карап, мәсәлән, анда чисто там эстрада җырлыйсың, например, да, анда тоже шытыртатып калфактан чыгу бит инде урынсызрак. Шуңа күрә ул репертуарга карап, яшьлек белән инде ачык күлмәкләрдә кигән чаклар булды инде. Әйе, шуңа, барыбер күбрәк минем менә калфаклы, жилетлы, озын күлмәкле, менә шундыйлар. Яхшы, әйдәгез, сәхнәдән өйгә кайтыйк әле. Сез бит инде 4 бала анасы, әйме. Кечкенә малайыгызны Илһам. Балаларыгыз да татар телендә сөйләшәме иде? Ой, менә ул авыр сорау инде, авыр сорау. Чөнки без өйдә, мин үзем бит чит татар авылыннан инде, Таныш районы Зөбәер авылыннан име. Без бит инде урысча дәресне дә татарча укыдык дигәндәй тырышты инде безнең Светлана Хабибуллина, Светлана Фатиховна укытучыбыз. Аның биргән киңәшләре белән рус телен безгә өйрәнергә теге бик үк җиңел булмаса да, өйрәндек, потому что шәһәргә килгәндә бик теге русча сүзләр авыр белә иде инде, укырга кергән вакытларда авыр ишеннән да. Бигрәк тә ул чорда кеше әзрәк татар телен качыбрак шулай сөйләшә иде, русча сөйләшергә кирәк дип шулай уйлыйлар иде. Хәзер бит ул оялмыйча син рәхәтләнеп, кайда гына булсаң да син татарча сөйләшә аласың, татарча теге оялмыйсың дип әйтим инде дә, горурланып. Ул вакытта ниндидер шундый чыр иде, аңлаешсыз шундый. Син үзең ни русча сөйләшә белмисең, ни татарча сөйләшергә ничектер кешеләр теге сакайып карыйлар да. Безгә барыбер, без колхоз, без авылдан килгән. Тырпыр троллейбуста сөйләшә идек, рәхәт иде, үзенә күрә бер күңелле иде дигәндәй. Балаларга килгәндә,
мин элегрәк уйлыйдым инде, мин үзем интеккәч урысча белән. Аларга һәрвакыт нишәптер рус садигына бирергә кирәк, кичкенәдән өйрәнсеннәр дибеме. Менә шундый ниндидер башымда бар иде. Пусть татар телен барыбер онытмаячак дип. Хәзер менә уже фикерем әзрәк үзгәрә, чөнки өйгә кайталар да урысча тыкы. Мин татарча сөйлим алар русча җавап бирәләр. Шуңа ачуым килә дә, кайвакыт сүгеп тә атам инде име, менә Илһамны инде безнең татар садигына бирергә дигән исәп бар. Әле урында юк бит аның. Әле аны бит син теләгән җиргә алу да, теге барыбер килеп чыгамы дигәндәй. Шуңа бирәсе килә, Алла бирсә, пока нәрсә бар шунда йөри торабыз инде, чөнки чыннан да садик үзенә күрә. Аннары тәрбиячеләрнең дә татар булуы. Вакыт теге татар садигында, татар урыслашканрак тәрбиячеләргә. Понимаете, бу бөтенесе менә Менә балалар киләчәктә үсеп җиткәч дип әйтегәйме, татар телендә сөйләшсеннәр өчен, татар телен саклап калсыннар өчен, гомумән үзләренең татар булулары белән горурлансын өчен менә шушы өйдә татарча сөйләшүдән кала һәм татар балалар бакчасы мәктәпләренә йөрүдән кала тагын нәрсә эшләргә кирәк? Ата-аналарның бурычы нәрсәдә? Баланың үзеннән дә күбәйеп тора. Ул все-таки менә шушы теленең ничек тә булса иң кадерле әйбер икәнен аңлауы кирәк кичкенәдән. Менә моны аңлата белү кирәк. Менә мин инде әйтәм, үземнекеләргә һәрвакыт әйтәм инде. Сез уже урысчаны да әйбәт беләчәксез. Инглиз телендә укысың икән, шөгыльләнәсең икән, аны да яхшы өйрәнәсең. Әмма ләкин үз татар телеңдә син хәрефләрнең авызларын дөрес әйтмисең икән. Менә без кичәне Эльвина белән җыр яздырдык инде. Студияда. Аның җырлаганын студияда торган егет тә әйтә инде, англизчә җырлаган кебек җырлый дип. Кайбер хәрефләрне. Миңа шуның хәтлек ни? Теге дип тә хәрефләрен, хәрефләрен менә күбрәк үземә шөгыльләнергә кирәк. Монда минем хатадырдыр дип уйлыйм инде. Барыбер әти-әнидән күбәйеп тора. Менә балаларыгыз сезнең иҗатыгызны гомумән татар җырларын тыңлыйлармы алар? Тыңлыйлар, татар җырларын тыңлыйлар. Татарча җырларга тоже тырышалар, качып кына булса да. Менә безнең Данил нишәттер олысы инде. Ул әти дип дәшә инде безгә име. Аның татарчасы күбрәк. Бәлкем элек шулай иде микән? Менә 17 яшь бит инде аңа. Менә Эльвиналар, Ильяслар, алар уже урыслашыбрак. Бу теге шыр белән дә шыр белән дә что ли, аңламыйм менә. Никак вот мин аны теге мәҗбүр итеп баланың башына гел сугып торырга тоже ярамый бит инде. Син татарча сөйләштә, ул аңа ничектер килергә может. Теге каршыланып китергә мөмкин. Татарча күрә алмаска мөмкин дигәндә. Шуңа күрә татарча шигырьләр, татарча ничектер укып, татарча сөйләшеп, бәлкем үсә, аның инде все-таки менә күңелендә ничектер һәрбер әйбер бит ул вакыт белән, опять-таки әйтеп кабатлап сыналаймы? Балачак истә кала ул. Бернишләп тә булмый, ул барыбер аларның бүгенге тормышлары, бүгенге көннәре, өйдә нәрсә ничек булган, ничек без җырлап утыра. Безнең Исур гармонны алып җырлап утырабыз. Инде менә шулар үзебез җырлап йөрим инде. Калсын исләрендә дип. Калсын исләрендә, может быть, алар аны кайчан булса да бер кулланырлар тормышларында. Үзегезнең гаиләгезнең гореф-гадәт дип тә әйтергә кирәктер. Бу элеккедән киләме? Димәк, электән минем әти белән әни шулай җырлашып утыралар. Гомумән бездә җыр бер вакытта да сүнми, абыйлар, апалар җырлаш та без бик җырлашабыз. Менә шушы җырга, моңга, менә татар, менә шу мәдәниятне дип әйтегез. Сезнең балачакта бу мәхәббәтне кем уятты, кем тудырды? Үзегездән килдеме ул, яисә әтигездән менә шулай күреп гашыйк булдыгызмы? Беләсезме, менә бәләкәй чагында шулай ничектер җырлый башладым инде мин, сәхнәгә чыгып, теге бастырып куялар иде сәхнәгә. Шу бер бәләкәй генә бер-ике куплетлы җырны инде, шаян җырларны авыл яшьләре миннән кабат-кабат сорап җырлаталар иде, име? Аннары әтинең һаман да шул гармонда тыкы-тыкы уйнап утыруы, моңлы итеп җырлавы, менә ул барыбер әйтәм ич, миңа ошыйды. Аннары мин җырлап карыйдым да, ул вакытта пластинкалар күп иде. Шул җырларны мин ничектер шулай ук мелизматика белән ул вакытта аңламыйсың бит әле моңның нәрсә икән, мелизмның да. Мин җырлыйдым, минем шундый моңым, мелизмым бар. Мин уйлыйдым, димәк мин моны җырлый алам, мин моны дип. Безнең татар теле укытучысы шулай ук музыкадан да керә иде инде Венера апа. Ул миңа әйтә иде, син тавышы моңлы, сиңа җырчы булырга кирәк дип. Минем өчен Венера апаның матур җырлый кебек иде. Аның моңлы тавышы инде. Ул үзе моңлы кеше буларак, минем дә ул менә ничектер ачты инде менә шуны. Сиңа җырларга дип. Аннары теге смотр концертларында, слетларда, бөтен мәктәпне, бөтен
колхозны үзен истерәп бирдем инде барыбер. Теге уку әллә нәрсә булмаса да, Әйе. но чыгышларда күп ясарга туры килде. Ул үзеннән чиктер барды. Менә Лилия ханым, менә бит инде сез шит төбәкләрдә дә чыгыш ясаган кеше, андагы менә милләттәшләр алар теге җырга, моңга ничек карыйлар менә безнең татар телләренә? Менә алар чыннан да менә без бит инде Австралияларда да Сабантуйда булган, Германиядә дә Сабантуйда булган им. Анда менә ничектер алар ниндидер бер теге бәллүр савытны ватырга куркасың ич. Менә шуның кебек, алар шуның хәтлек теге руслар әйтмеш, дорожить итеп карыйлар менә шул татар теленә име. Алар аның өчен әзерләнәләр. Аларда ул мөхитлары төрле милләт кешеләре белән булып, менә шушы татар сирәк-мирәк булганга микән инде ул. Ничектер вот аларда күбрәк җылырак үзара вот алар җырларны да өйрәнеп, төрле бәйрәмнәр үткәреп, төрле үзара чараларда катнашып, име? Менә бу Сабантуйларда бит аларның әзерләнүләрен күрсәгез, аларның өйдә кем бар бөтенсе татар киемнәре киеп, урамнарга чыгып, әйберләр пешереп, теге сөлгеләр тотып, менә шундый. Үзләренчә ничектер бик каты тырышалар, һәм алар бик кадерлиләр бу телне. Аңлашылды. Болгар радиосында реклама. Татарстан Республикасы президенты Все. Ага, согласен, да уже? Вакыт үтә дә киткән алай. 28 февраль Шундый рәхәт сезне күңелле сөйләшеп утыру. Россия Эчке эшләр министрлыгының Казан шәһәре буенча идарәсе киңәш итә. Җинаять корбаны булмас өчен чит кешеләрдән килгән мәгълүматны җентекләп тикшерегез. Таныш булмаган кешеләргә банк картасы һәм хисап счетлары белән бәйле бернинди мәгълүмат бирмәгез. Кыргызлар ялганына ышанмагыз, игътибарлы булыгыз. Алар таләпен үтәп, таныш булмаган хисап счетларына акча күчермәгез. Җинаять корбаны булгансыз Андан кем безнең? Полтора минут иде. яисә 112 телефон аша полициягә мөрәҗәгать итегез. Последний вопрос. Болгар радиосына менеджерлар таләп ителә. Безнең белән бер командада булырга теләсәгез, шалтыратыгыз. Телефон 5705-095. 5705-095. Да шулай вакыт сизелми, үтә дә китә. Ничектер Тәгәрмәч уйлап тапкан. Сез дә машинагызда 160 белән чапканда очып китмәс өчен 91 дә 5 яшьлыгында эшләүче Болгар радиосын кабызып, тәгәрмәч рәхмәт Алсу. автомобиль дөньясындагы булган, булмаган булырга тиешле хәбәрләрне сезгә мин Дилбәр җиткерермен. Чәршәмбе. Пока реклама Лилия апа. Сез тыңлыйсызмы соң, мине карыйсызмы? Болгар радиосында тыңлыйсызмы соң? Кайнар хит. Лейсәннең тавышы бирәк. Якын. Әйе, дуслар. Кай вакыт шулай без алып баручыларны бик теге көндә аралашмагач, теге әгәр теге күрмәсәң, белмибез бит инде. Мин моннан сөйләгәннән үзеңә ниндидер бер образ куясыңмы? Әйе, а потом күрәсең дә, менә бу шул кыз икән дип уйлап куясың. Үзеңә рәсемне ясап куясың теге тавыштан чыгып. Мин Болгар радиосын тыңлыйм дигән. Но, Сез нәрсә уйлаган идегез? юк, шулай уйлаган идем. Бик ни була бит теге, ничек дип әйтим инде. Тик тормас шундый шытыкый кызлар дип, менә шундый дип уйлыйдым мин.